Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Хайваннарны котыру авыруына каршы вакцинацияләү дәвам итә. Әлегә авыру нәрсә белән куркыныч һәм дүрт аяклы дусларны теркәү үткәрелмәсә, нәрсә белән яный? Авыл хуҗалыгы ярминкәсе эшен дәвам итә. Былтырга белән чагыштырганда бәяләр үзгәргәнме? Хайваннарның котыру авыруына каршы вакцинацияләгәннәр, йорт төртләрендә чип булу-булмавын тикшергәннәр. Мондый процедураларны Дәүләт ветеринария берләшмәсе, ветеринария куркынычсызлыгы бүлеге һәм дәүләт күзәтчелеге хезмәткәрләре үткәрде. Белгечләр элеватор тау бистәсендә булдылар. Котыру авыруның нәрсә белән куркыныч булуы һәм дүрт аяклы дусларны теркәү үткәрелмәсә, нәрсә белән яный? Бу сорауларга җавапларны үзебезнең материалда яңгыратырбыз. Ландыш Миңнебаеваның йорт хайваннары да иммунитетны ныгыткан, аның 3 мәчесенә һәм 2 этенә котыру авыруына каршы прививка ясаганнар. Бу еллык процедура прививкадан соң 2 атна дәвамында үлемгә китерүче авыруга каршы ныклы иммунитет барлыкка килә. Һәр елны без аларны прививка ясатабыз. Чөнки без аларны үзебез асрагач инде сәламәт булсыннар дибез. Ветеринарлар хайваннарны котыру авыруына каршы вакцинацияләргә киңәш итә. Бу чир кеше өчен дә куркыныч тудыра. Әгәр хайван прививка ясатса, хуҗасы да куркынычсыз. Яз көне йорт хайваннары котыруга каршы вакцинация башлана. Бу үлемгә китерә торган авыру, шуңа күрә мәчләрне һәм башка хайваннарны прививка ясарга кирәк. Вакцинация 3 айлык яшьтән башлана. Елга бер тапкыр ясала. Аннары соң һәр елны бер тапкыр повторно ясалачак. Котыру авыруына каршы вакцинация шимбә көннәрендә бушлай үткәрелә. Этләрдә шулай ук чиплар булу-булмавы да тикшерелә. Хайваннарны теркәү мәҗбүри процедура булып тора. Чип булмаса кисәтү яки 4000 сумга кадәр штраф каралган. Таләпләрне кабат бозган өчен 5000 түләргә туры киләчәк. Выгуливать своих домашних животных согласно требованиям на поводке. Нарушение данных требований, выгул домашних животных, будет составлять административный штраф в размере от 1500 до 3000. Если же в случае нанесения вреда ущербу физическим лицам и нанесения вреда имуществу, сумма штрафа будет составлять от 10 до 30 тысяч рублей. Тикшерүләр элеватор тауында кумыс һәм рябинушка бисәләрендә узды. Таләпләрне бозу очраклары ачыкланмады. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Тәрәзә төбендәге бакча аерым фәннәрне тирәнтен өйрәнүче 40-нчы мәктәп укучылары яхшылык үсентеләре экологик акциясында катнаштылар. Хөрмәтле кунакларның сизгер җитәкчелеге астында укучылар редис утырттылар. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Җир, ырлык, су һәм депутатлар 40-нчы мәктәптә әйләнә тирән мөхитне өйрәнү дәресе бүген Чын агросәнәгать лабораториясенә үрелде. Беренче сыйныф укучылары яшелчәче һөнәрен үзләштерделәр. Тик бу уен гына түгел, яхшылык үсентеләре масштаблы экологик акциясына старт бирүдә булды. Это очень важный день, и мы его ждали очень долго. Сначала у нас появляется семечко, стебель, потом у нас появляются листья, потом у нас появляются цветы и потом плоды. Балалар белән бергә эшкә мөхтәрәм кунаклар да кереште. Россия Дәүләт Думасы депутаты һәм Татарстан Дәүләт Советы депутаты лейкалар алып балаларга беренче адымнарын ясарга булыштылар. Парламентарийлар өчен бу яшьләр белән аралашу гына түгел, ә шәхси үрнәк белән хезмәтнең һәм табигать турында кайгыртуның мөһимлеген күрсәтү мөмкинлеге дә. Берешь редисочку, моешь, тоненько нарезаешь, добавляешь тоненько огурчик и укропчик. Все это перемешиваешь, чуть-чуть соли и сметанки. Очень вкусный салат. Яхшылык үсентеләре акциясының максаты яшелчә үстерү генә түгел, бу тулы бер тикшеренү проекты. Балалар күзәтү көндәлекләре алып барачак, яктылык һәм суның үсемлекләр үсешенә ничек йогынты ясавын өйрәнәчәк. В рамках открытого урока «Окружающий мир» дети имели возможность и будут возможность садить, сажать, наблюдать за ростом растений. Сегодня мы с детишками сажали
редис. Данные мероприятия мы будем проводить еще в 2 муниципальных образованиях. Как видим, это востребовано, детям очень нравятся практические занятия такого плана. Мы эту работу будем продолжать. Әмма төп нәтиҗә берничә атнадан соң булачак. Редис өлгерү белән яшь шаулар җаваплы визит белән китәчәк. Түтәлдәге мәктәп яшелчәләре өлкән буынга зур игътибар һәм рәхмәт билгесе булачак. Что такое весна? Это время сеять добро. И мы посеяли вместе семена редиса, которые после того, как превратятся уже в вкусный, полезный плод, будут в том числе переданы нашим ветеранам Великой Отечественной войны. Беренче сыйныф укучылары өчен бу тәҗрибә көндәлектәге билге генә түгел, игелекнең беренче дәресе булып калачак. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Бу ел беренче авыл хуҗалыгы ярминкәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын үзенең күп төрлелеге белән сөендерде. Бирдә ит, кош ите, йомырка, бал, чикләве, кипкән җиләк-җимеш һәм башкаларны сатып алырга мөмкин иде. Фермерлар әйтүенчә, былтырга белән чагыштырганда бәяләр аз гына үзгәргән. Бу ел беренче авыл хуҗалыгы ярминкәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын үзенең күп төрлелеге белән сөендерде. Бирдә ит, кош ите, йомырка, бал, чикләве, кипкән җиләк-җимеш һәм башкалар сатып алырга мөмкин иде. Фермерлар әйтүенчә, былтырга белән чагыштырганда бәяләр аз гына үзгәргән. 750 рублей за пол-литра. Это липовый мед. А цветочный дешевле. Гречишный мед за пол-литра 800 рублей. А цветочный мед за пол-литра 500 рублей. Ит, йомырка һәм тавык ите бәясе дә арткан. Узган ел казның килограммы өчен 650 сум сорасалар, бу ел 700 сум. Тавыкның бәясе 20 сумга үскән. 9 ите һәм сыер ите 50 сумга кыйммәтләнгән. Un, бытбылдак йомыркасына 70 сум, тавык йомыркасына 130 сум сорыйлар. Цены чуть-чуть поменялись, яйца подорожали на 10 рублей. Как были у меня 120 рублей, сейчас они 130 рублей. Курица тоже чуть-чуть подорожала, потому что и комбикорм дорожает. Курица сейчас стоит 350-380 рублей за килограмм. Говядина стоит у нас в среднем, если средний взять, это 650 рублей. В прошлом году было 600 рублей. Немножко выросло в этом году. Цена за килограмм начинает от 300 рублей до 400 рублей. А в прошлом году сколько было? От чего зависит цена? Зависит от того, что корма дорожает, уж зерно дорожает. Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре шимбә көннәрендә 3 майданчыкта, ипподром һәм Южный агросәнәгать паркы территориясендә һәм Тукай яр буенда төзүче стадионы каршында уза. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 17-нче көне сәхәр ашауны төнге 4 сәгать 3 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 18 минутка туры килә. Рамазан аенда Коръәнгә хатым кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһ Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге форсатны кулдан ычкындырмыйк, тоткан уразаларыбыз һәм кылган изге гамәлләребез кабуллардан булса иде. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам һәм барыгызны да якынлашып килүче Халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәм. Мега-распродажа в Мега Second Hand! 99 рублей, 30 рублей и 9 рублей за вещь! Только с 7 по 13 марта. Мега Second Hand. ТЦ «Арзан». Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием по предварительной записи 12 марта в медицинском центре Ликон Плюс, город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Телефон для записи 47 58 48.